Бүгенге тапшыруның дәвамы буларак, чираттагы сәламне зур Чирклей авылына юллыйбыз. Вольск шәһәрендә туып үскән. Бүгенге көндә зур Чирклей авылында гомер кичерүче Галия Хамза кызы Абушаева туган көнен билгеләп үтә. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны кайнатасы Ринат, кайнанасы Гөлсинә, Раилә һәм Айсә гаиләләре белән ихластан котлыйлар. 21 гасыр хатын-кызы дип тасвирлар идек без Галияне. Әйе, ул үз-үзенә хуҗа булып, мал-табар буларак легенда кафасында хезмәт итә. Бар ашны үз кулы белән пешереп, һәр әйберне үзенең күзәтүе астында тота ул. Аның күркәм хылкы, гадел һәм шул ук вакытта кешеләргә карата мәрхәмәтле булуы күпләрне таң калдыра. Шундыктан анарда эшләгән кешеләр дә хөрмәтләп, яратып эшлиләр. Галиябез бик уңган, күркәм, сабыр кеше. Өстәвенә әле ул 2 бала анасы. Рамил белән Ләйсәнне яраткан тормыш иптәше Фиргать белән үстереп киләләр. Фиргате белән бергә картайсыннар иде. Аларга Раббым үзе тигез гомер бирсен. Эшләрегез гел тауга каршы барсын. Балаларыгыз шатландырып торсын. Безгә килен буларак Галиябез бик йомшак күңелле. Моңа Аллаһы Тәгаләнең кушкан юлыннан тайпылмыйча баруы да сәбәптер. Ул намазын калдырмыйча, шикер уразаларын тотып, тыйганнардан тыйылып яшәп килә. Безне хөрмәтләп яшәгәне өчен 2 дөнья бәхете насыйп итсен үзенә Раббым. Галиянең туган көне. Бик кадерле кешебез. Шуңа ихлас күңелләрдән аңа бәхет телибез. Тулы булсын тормышлары, матур үтсен гомере, саргаймасын сагышлардан бер кайчан да күңеле. Акыл ясе дибез без, аның хакта сөенеп, гомердә дә язмасын ул тырулары киенеп. Бар эше дә килә аның тотынса хәлләреннән, бары тәм һәм ям алсын ул яшисе көннәреннән. Кадерле Галия, якыннарыгызның һәрбер теләге дөньяга ашсын, матур туган көнегез котлы булсын. Әлеге музыкаль бүләк сезнең өчен яңгырый. TMTV. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә. Йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Барыр юлыбыз якты булсын,
Bitmesin dünya meşakkati İsen sağ bulganda tuğanlar Yaşaularning şunda rahati Yoktu dünyalarga bir tuğaş Yaşarga edi tuyğanışım Yoktu dünyalardan kim tuyğan Yaşıt Xudoy yüzleri to'lg'anishim Yoqdi dunyolarga bir tuğaş Yasharga edi to'yg'anishim Yoqdi dunyolardan kim to'yg'an Yaşıt Xudoy yüzleri to'lg'anishim Yoqdi dunyolardan kim to'yg'an Yaşıt Xudoy yüzleri to'lg'anishim